Бабай бу безнең җыри башлаган вакытта фотография. Югары Шипке авылында яшәүче Гөлсинә һәм Таиф Сәхәбетдиновлар матур хатирәләрне барлап, еш кына гаилә альбомын карарга ярата. Бергә гомер итүләренә июль аенда 60 ел тулды. Алар икесе дә шушы җирлектән бер чорда уйнап үскәннәр. Яшьләр гаилә коргач Хабаровск якларына күченеп китә. 40 ел торгач кайттык монда. Кайтып менә тагын 24 ел торабыз инде бабай. Кая? Монда, тегеннән кайткач 24 ел монда торабыз. Ярты гомерем монда үтте, ярты гомерем монда үтте. Анда да бик рәхәт тордык. Хабаровск өлкәсендә икесе дә су асты көймәләрен яңарту заводында хезмәт куялар. Эш урыннарында намуслы хезмәтләре өчен исемнәре һәрвакыт мактау тактасында була. Бер ул һәм кызлары дөньяга килә. Бүгенге көндә 2 бала, 4 онук һәм 1 онукчык хәдер хөрмәтендә гомер кичерәләр. Бакчада мул итеп яшелчәсен, җиләк-җимешен үстерәләр, кош-кортлары үрчетәләр. Гөлсинә Паузе шигырь язуга оста, шигырьләрен туган авылы, хөрмәтле тормыш иптәшенә багышлый. Шишмә суы тәмле дип шишмәгә суга барам. Тигез яшик куанышта, син бит минем алтын баганам. Бу гаиләдә тату, тигез, озын гомер итүнең үз сире дә бар. Сире нәрсә дә сабыр итү дә, самый главный. Сабырлыклар саф алтын дип язылып бетмәлә шигыремдә. Менә шул, сабыр итү. Сабыр. Кайчан промолчать надо, кайчан инде не молчать да. Мен әйтәм, бүтән эндәшмә, мин моңа дим кайчагында. Тагын эндәшәм 5 минутта үтми, ишен бер бетә дә китә. Берәң. Әзрәк хөрмәт итәргә кирәк инде. Санап торырга, конечно. Ул вакытта тормыш бара. Без дә Сәхәбетдиновларга кызыл туйларына кадәр яшәргә насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.